Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым. Әле берничә көн элек кенә Уфада яшәүче тыңлаучым Әлфинә белән сөйләштем. Ул ади гына кыз түгел. Чынга ашучы төшләр күрә. Мен 2 класста укыган чакта шундый төш күрәм. Без 3 дус кыз тауга менеп киләбез. Ә безнең каршыга таудан минең классташ малайның сеңлекәше төшеп килә таудан. Нык кайгылы, башына яулык ябынган. Тышта көндез кап-караңгы икән ди, төн кебек. Шуннан уйлыйм, минең классташ үлгән икән дип төшемдә инде. Шуна хәзер уянгач уйлыйм, гомере узын була икән дип әйтеп. Чөнки төштә бит инде кешенең үлгәнен күрсәң, гомере узын була диләр. 7 елдан соң шушы төш тормышка ашты. Шушы минең классташым 9 классны биткән елны батып үлде. Шушы ук төшне күрәм. Ничәнче 1 елдан, ровно 1 елдан тагын. Шушы классташ үлгәннән соң 1 елдан күрәм. Анда без 2 подружка гына менеп киләбез тауга. 3нче дус кызым үлгән икән дип күрәм. Шулай ук тышта кап-караңгы, хотя көндез. 3 елдан шушы төшем тагын да булды. Ничек булайм да, сбылось дияргә инде. 20 яшымда минең шушы дус кызым үлде. Так вот. Хөрмәтле тыңлаучыларым, сезнең дә Әлфинә кебек югары интуициягә ия булган танышларыгыз бардыр. Төшләр фән тарафыннан тиешле дәрәҗәдә өйрәнелмәгән. Икенче танышым Казанда яшәүче журналист, тәрҗемәче Чулпан. Аның да төшләре рас килә. Алай гына да түгел, аңа төшләр юратырга мөрәҗәгать итәләр. Ул бүген минем тапшыруымның кунагы. Төшләр дигәннән төш юрау, төш күрү, төшләрне сөйләү, төшләр белән бүлешү, ул дин тарафыннан тыелмаган. Ул гынах булып саналмый, ләкин төшне теләсә кемгә сөйләргә ярамый, анысы факт. Ни өчен? Чөнки беренчедән төшне сөйләр алдыннан син төшне сөйли торган кеше, ул чыннан да төшне юрый белергә тиеш, аның билгеле бер тәҗрибәсе булырга тиеш, аның билгеле бер гыйлеме булырга тиеш, ул төшләрне мәсьәлә шишкән кебек разгадывать итә белергә тиеш. Шул очракта гына төшне андый кешегә сөйләргә ярый. Югыйсә тик торганнан гына башына нәрсә килде, шуны әйтә торган кешегә сөйләп төшне яратканнан соң, ул сиңа әйткән әйбер синең баш миеңә кереп кала да, һәм син үзеңне бөтенләй бу төшнең юрамасы туры килми торган әйбергә программалап, бөтенләй башка әйбер килеп чыгарга мөмкин. Чөнки инде күбебез белә, безнең тормышта була торган хәлләр, алар күп очракта безнең менә монда баш миендә утыра торган программаларга бәйле. Кеше үзен нинди дә булса вакыйга программалаштырып куя икән, установка куя икән, русча әйткәндә, ул әйбер безнең алдыбызга килеп басырга мөмкин. Шуңа күрә төшне юратканда теләсә кемгә сөйләп, теләсә кемнән юратырга ярамый, һәм юраган очракта да барыбер алдарты хәерле булсын дип теләргә кирәк. Чөнки юрамасы юш килә торган төшләр, әйткәнемчә, алар безгә Аллаһ Тәгаләдән керә, Аллаһ Тәгалә безне кисәтергә тели дигән сүз. Димәк, без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә һәм рәхмәт әйтергә тиеш. Чөнки мондый төшләр ул синең белән Аллаһ Тәгалә арасында бәйләнеш бар дигәнне аңлата. Мондый бәйләнеш гадәттә дугалар укый башлагач, намазга баскач, мондый бәйләнеш арта һәм кеше мондый төшләрне күбрәк күрә башлый һәм инде буласы һәр вакыйга алдыннан аңа кисәтүләр ешрак керә башлый. Мин моны үземнән дә чыгып әйтәм. 5 вакыт намазны калдырмыйча укый башлагачтан мин төшләрне ешрак күрә башладым һәм инде бүген буласы әйберне төнне уже төштә күргән очраклар бик күп, бик ешайды дип әйтер идем. Бер яктан бу әлбәттә инде әйбәт, теге алдан теге ничектер сизеп белеп торасың шикелле буласы әйберне, икенче яктан инде әлбәттә бөтен әйберне алдан белеп тору ул бер дә күңелле күренеш түгел, чөнки нинди дә булса бер күңелне төшерә торган әйбер буласы булса, син аны төштә күрсәң, инде борчылып көтеп торасың. Шуңа күрә өлкәннәрнең төшне яхшыга юрарга кирәк дигән әйбере ул бик дөрес әйбер. Үзеңне ничек иттереп
позитивный настройга койсаң, шул әйбер барачак. Тешләрне юрау дигәннән, безнең күбебез, мисал өчен, тешләрдә мәетләрне күрсәк куркып калабыз. Элек-электән бит инде әйтәләр, менә тештә мәет белән китсәң, мәеткә әйбер бирсәң, начар була, үзең үләргә мөмкинсең, яки бер югалту кичерәсең дип әйтәләр. Менә бу юрамалар шулай ук безнең теге аңга кереп утырган программа. Без инде каядыр ишеткәнбез икән, үлгән кешене күрсәң, үлгән кеше белән китсәң начар була икән дип. Әгәр дә без аны үзебезгә дә юрыйбыз икән, ул чыннан да шулай булырга мөмкин. Шуңа күрә һәр очракта да бу андый мәгънәне аңлатмаска мөмкин. Ни өчен? Чөнки тешләрне аңлый белергә һәм тешләрне разгадывать итә белергә кирәк. Ул очракта тештә мәет белән китсәң дә, синең өчен начар булмаска мөмкин, ул яхшы ягы булырга мөмкин аның. Инде тештә күргән яхшы әйбер дә синең өчен начарлыкка булырга мөмкин. Шуңа күрә это все, руслар әйтмешли, неоднозначно. Ничек юрый белергә соң аны, ничек разгадывать итә белергә? Бу әлбәттә кешенең тәҗрибәсеннән, тормышка карашыннан, нәрсәләргә ышануыннан, нәрсәләргә ышанмавыннан тора. Мисал өчен, мин үзем бер вакыт шундый төш күрдем. Зур гына халык арасында йөридер идем. Әти-әни, минем әти-әни мәрхүмнәр инде, алар килеп, машинага утыртып мине алып киттеләр. Бу бер 8 ел элек күргән төш иде инде. Әлбәттә, иң беренче уянгач башыма килгән беренче ой, мине мәетләр утыртып алып китте, демәк мин тиздән үләчәкмен, мин дә әти белән әни янына китәчәкмен дигән ой булды. Ләкин тора бара, ничектер, мин бу төш турында еш кына уйланадыр идем, анализлый башладым һәм тормыштагы шул чорда барган хәлләрне бәйләп, менә хәзер инде еллар үткәннән соң мин аны разгадалы дип әйтим инде. Ул төш минем өчен начар булмаган һәм алда минем үләчәгем турында әйтеп кермәгән. Фәкать ничек дип әйтим, ул чорда минем шундый теге хәл ителә алмаслык шикелле бер проблемам бар иде. Һәм менә шул төш күргәннән соң ничектер ул үзеннән үзе хәл ителде. Һәм мин инде хәзерге вакытта ул төшне юрыйм, ул әти-әнинең мине алып китүе шул проблемадан коткаруы булган, минем өчен әйбәт төш булган. Шуңа күрә, әгәр дә сез менә шуңа охшаганрак һәм кеше арасында инде начар мәгънә белән юралына торган төшләр күрәсез икән, иң беренче киңәш, үзегезне ышандырып куймагыз, үзегезне начарга юрамагыз. Бер кешегә кергән бер үк төрле әйбер, икенче кешегә икенче төрле әйберне юрарга мөмкин. Әлбәттә, мисал итеп китерер идем, менә бер танышым сөйләде инде. Кулын эт тешләгәндә, перчаткасын өстерәп алган кулыннан төшендә. Һәм узакта үтмәде, ул кеше үзенең правасын алдырды, машина йөртә торган правасын алдырды. Аның өчен төштә инде бу эт полиция хезмәткәре, ГАИ хезмәткәре дигән мәгънә килеп чыга бит инде. Әлбәттә, мисал өчен иртәгә ятып мин төшемдә эт күрәм икән, минем өчен эт ул полиция хезмәткәре булмаячак. Чөнки минем үз тәҗрибәмнән чыгып фикер йөрткәндә, эт ул бөтенләй башка әйберне аңлата. Нәрсә дип әйтергә телим, кайбер кеше өчен хәтта эт ул тугры дус һәм менә, например, икенче бер төрле кеше шул ук мәгънәдә төшне күргән булса, ул дусты белән талашкан булыр иде. Йылан, бака, таракан, менә шундый теге өндә күбебезне теге чиркандыра торган шундый бөҗәкләр, хайваннар, төрле сөйрәлүчеләр безнең төшкә кергән вакытта инде аларны гадәттә юрыйлар шир булачак дип, ниндидер сихер, боздан булырга мөмкин дип, чыннан да андый әйберләрне төштә күргәннән соң белгән дәгъваларыңны укып, дөрес итеп юрарга кирәк мондый төшләрне. Әйтәләр инде, изге төш күрү ул менә
ахыр заманда изге төш күрүче кешеләр күп булыр ди. Изге төш ул Аллаһ Тәгаләдән кисәтеп керә торган төш, төшнең беренче төренә карый торган төш. Һәм инде менә кыямәт көне алдыннан ахыр заманда мондый изге төшләрне күрүчеләр күп булыр ди. Һәм инде изге төш күрү ул пәйгамбәрлекнең 46дан бер өлеше диләр. Пәйгамбәрлек нәрсә ул? Пәйгамбәрләр безгә алда безгә нәрсә буласын әйтеп килгән изге ияләр бит инде алар. Пәйгамбәрлекнең 46дан бер өлеше дигәндә, димәк, мондый ачыктан-ачык мәгънәле төшләр күрү ул Аллаһ Тәгаләнең сиңа биргән бер изгелекнең бер өлеше дигән сүз. Һәм инде әгәр дә сез мәгънәле төшләр күрәсез икән, ул төшләр кабул була икән, тормышта юрамасы туры килә икән, димәк, Аллаһ Тәгалә белән сезнең арада бәйләнеш бар һәм Аллаһ Тәгалә сезгә изгелек тели дигән сүз. Моның өчен шөкер итәргә кирәк һәм инде Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтеп дуга кылырга кирәк. Әлбәттә, гел төш күрү, бөтен әйберне буласын алдан белеп тору, ул җиңел күренеш түгел, бер дә рәхәт күренеш түгел. Ул үзенә күрә бер сынаудыр дип уйлыйм мин, кешегә бирелгән бер сынау. Һәм син шул сынауны үтәргә тиеш. Сынау һәм әгәр дә инде син төшләрне юрый беләсең икән, ул ниндидер шул сынау белән үрелеп бара торган ниндидер бер сәләттер дип уйлыйм мин. Гадәттә мин үземнең төшләремне үзем юрыйм. Кайсы берсен ышанычлы дип санаган кешеләремә дә сөйләргә мөмкин. Минем үземә көн сайын 2-3 кеше шылтыратып, шулпан, шундый төш күрдем, нәрсә булыр икән, юрап бирәл дип мөрәҗәгать итүчеләр хайран дип әйтер идем. Һәм үзем юраган төшнең чынлыкта да барлыкка килгәнен белгәч инде, кеше бит инде башта сырый шылтыратып, менә шундый төш күрдем, нәрсә булыр икән, син ничек уйлыйсың дип сорый. Син үзеңнең фикереңне әйтәсең, аннан соң берникадәр вакыт үткәч, ул сиңа шылтыратып, карале, син теге юлы шулай дип әйткәнең, чыннан да шулай туры килде бит дисә инде теге бер яктан сөенеп куясың инде. Әгәр ул кеше өчен ул яхшы мәгънәдә юралган төш булса һәм яхшы әйберне китерсә сөенәсең. Инде ниндидер бер хәвефле, кайгылы әйбер турында юралган төш булса һәм ул әйбер чыннан да кешенең алдына килеп басса, әлбәттә инде борчыласың. Но бер нәрсәдә эшләтеп булмый бит инде, ул менә төш күргән, аның теге юрамасы бар. Ул димәк шулай булырга тиеш. Но фәкать сине кисәтеп кергән төш, Аллаһ Тәгалә сиңа кисәткән, Аллаһ Тәгалә сиңа юл күрсәткән дигән сүз. Әйткәнемчә, төштә менә төрле безне җирәндерә торган бөҗәкләр, төрле кош-кортлар, теге менә тараканнар, жуклар, әйтик, алар кешегә ауру, ниндидер күз тию, сихер, бозым турында аңлатып керергә мөмкин. Шул ук вакытта әйткәнемчә, бер әйбер кешегә, берничә кешегә туры килми, бер кеше чырагында ул ауру булса, икенче кеше чырагында ул ниндидер бер хәрәм байлык турында аңлатырга мөмкин. Мисал өчен, берничә ай элек миңа бер кеше төш сөйләгән, кулыма ди шундый зур таракан төште ди. Теге уч табаны зурлыгындагы зур таракан төште ди. Ул инде шундый куркып шылтырата инде, миңа сообщение язган, нәрсә булыр икән, бик борчылам дип инде. Без ул вакытта аңа юрадык, ниндидер читтән теге эшкә бәйле булмаган, хәләл булмаган ниндидер табыш булачак дип кулыңа керәчәк дип инде. Бу шулай онытылды, инде берничә ай вакыт үтте һәм берничә ай вакыт үткәннән соң бу төш күргән кешенең туганы миңа сообщение язды. Син ди шулпан ди теге вакытта ди шулай дип юраганның, карале ди искә төште бит ди. Шул төшне күргәннән соң ди, чыннан да ди, минем шул төшне күргән туганым фәлән кадәр акча алган, бу акчаны эшләп алмаган, бу акча бушка килгән. Димәк, юрау дөрескә туры килгән дигән сүз инде. Бер вакыт тоже шулай бер танышым шылтырата инде, төш күрдем ди, этләр өйрө белән яннарымда торалар, мин алар яныннан барам, өстемдә нур ди.
Алар миңа тимәделәр, но карап тордылар ди, ике яклап ди. Мин алар уртасыннан шулай үземне үзем яктыртып бардым ди. Һәм инде бу төш күргәннән соң, берничә ай вакыт үткәннән соң нәрсә булды? Бу кешенең эшенә шундый документлар белән бәйле проблемасы бар иде. Аны гаепләргә тиешләр иде. Хокук органнарын чакыртып, шундый суд шикелле әйбер булырга тиеш. Ләкин һәм бу суд булуын күп кенә хезмәттәшләре көтеп торды, чөнки бу кешегә карата көнчелек бик каты көчле иде. Ләкин шушы төшне күргән ханым дип әйтик инде, ул проблеманы үз юлы белән чишеп чыкты, үз көче белән, беркемне дә җәлеп итмичә. Нәтиҗәдә судта булмады, бернинди теге җәзага тартуда булмады. Ул үз үзен аклады. Но шул ук вакытта эштә үзенә карата шундый көнчелек ниятендә булган дошман да түгел инде ул. Аңа карата көнчелек белән карый торган кешеләр булганлыгын аңлады, белде. Менә шулар. Мин тешләр турында тапшыруында һәр даим катнашып килүче Бибиниса ападан да сораштым. Әйдәгез, аның фикерен тыңлыйк. Теш ике төрле булып күрә. Берсе фәрештәләр теше диләр, икенчесе шайтан теше диләр. Фәрештәләр теше инде менә и Аллам дисән, матур тешләр күрсәмәе, әнине сагынасың, үлгән әнине сагынасың, үлгән әтине сагынасың, туганнарны сагынасың. Тормыш авырлыгын күрсән, тормышым әйбәт булмас микән дип, адәм баласының башына керә инде бу. Теш күрмәкче буласың. Шулай яшәгәннәр электә. Бу инде фәрештәләр теше турында әйтәм, аннары шайтаннарны әйтәм. Шуңа күрә фәрештәләр тешен күрер өчен тәһарәтле, ниле, әзрәк дәгалар укып, менә шулай итеп фәрештәләрдән сорыйсың. Фәрештәләр берәр мисалын китерәләр дип. Шул мисалны китерәсендә нинди генә теш күрсәң дә, иң беренче торгаштан, ey Аллам, фәрештәләр теше, изге тешләр булсын, тешләрем яхшы юлга китсен. Әтине күрәсенме, әнине күрәсенме, анда тормышның авырлыгын күрәсенме, җиңеллеген күрәсенме, шушы тешләрем яхшы юлга китсен дип җурарга кирәк. Алар без тешне нәрсә икәнен белмибез, җурый да белмибез. Бары мисалны күрсәтеп кенә ала. Ну, ул мисалны күрсәткән вакытта Аллаһ Тәгалә бу тешләрем җүнлегә китсен дип әйтергә кирәк. Борчылырга ярамый. Инде борчулы тешләр күрә икән, Аллаһ Тәгалә бу борчулар синешкә булсын дияргә кирәк. Без һәман бер нәрсә дә белмибез, чөнки әүвәл инде нәрсә дип әйтәм, теш җураучылар булган, теш күрүчеләр булып, кешеләрне теш белән борчуга салырга ярамый. Синешләр килсен, тынычлыклар килсен, шатлыклар килсен, үлгән әрвахларга дәгалар килсен. Бигрәк тә менә миңа касватны кәйләр, Бибиниса апай, һаман үлгән кешеләрне күрәм, әллә үземдә үләр вакытым җитте микән ди. Юк, мин әйтәм, үләр вакытыгыз җитмәде. Дуа кыла башладыгыз бит хәзер. Сез дуа кылгаштан, туганнарыгыз керә тишегезгә, аннары әти, әни часты кергәле бала кайсы вакытны дуа кылыр өчен ул күренеп китәләр шулай. Шуңа күрә, әгәр дә алар күренеп китмәсәләр, дуа кылмый да калуыгыз бар. Менә шуңа күрә дуашы булгаштан бигрәк тә тишкә керәләр, курыкмагыз, үлмисез, берегез дә дуа кылучы кеше диндә күбрәк яшәр дигән, сәламәт булыр дигән. Дуа нәрсә? Без бит әрвахларга бер нәрсә дә бирә алмыйбыз. Күчтәнәш тә бирә алмыйбыз. Әз генә сәдакабыз, күп кенә дуабыз ирешсәе. Шайтан тишен әйтәмме инде? Әйе. Менә хәзер шайтан тишен әйтәм инде. Шайтан тише була инде, әгәр дә инде сугынып ятса, тәһарәте дә булмаса, агузыны да укымаса, аның башына әллә инде явыз тешләр дә керә инде, куркынычлы тешләр дә күрә инде. Шуннан үзе иртә белән тора да, хайран-вайран булып, бу теш нәрсә миңа керде дип аптырап утыра. Курыкмагыз, ул теш шайтанныкы була. Ул шайтанга китсен,
Ул тешләр шайтан жолына китсен дип кенә әйтергә кирәк. 3 тапкыр ул шайтан теше. Аңа шикләнмәсегез дә, курыкмагыз да, үзегезгә яхшылыкка журагыз. Шайтан теше аның билгеле. Шуңа күрә бу тешләр шайтанга китсен, безгә зыяны тимәсен. Аллаһ Тәгалә ирек кылма, тормышларыбызга җиңеллек килсен дип, үзегезгә теләк теләргә кирәк. Менә 2 төрле теш инде ул. Әгәр дә инде теш жураучылар инде жалганчылар туры килсә, башыгызга нәрсә дигән шир алмагыз. Теш белән тормышнап барып булмый. Бары нәрсә тормышнап барып була, Аллаһ Тәгаләгә теләгез. Күп кеше Аллаһка тапшырдым диләр. Аллаһ Тәгаләдән бер нәрсә тапшырмагыз. Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорагыз. Аллаһ Тәгалә ярдәм бир сәламәтлеккә, ярдәм бир тормышка, ярдәм бир балаларыма. Бөтен нәрсә Аллаһ Тәгалә кулында. Безнең бер нәрсәбездә Аллаһ Тәгалә тапшыра торган әйберләребез юк. Аллаһ Тәгаләгә безнең бер нәрсәбездә кирәкми. Безнең үзебезгә бик күп кирәк. Сәламәтлек, тынычлык, балаларыбызга бәхет, туганнарыбызга тагы туганлык, тынычлык, нигез бәхетләре, җан тынычлыклары, дөнья тынычлыклары, адәмнәргә бәхет килсен, туклык килсен, тынычлык килсен. Шушы тешләр изге ниятләргә әйләнсен. Нинди генә теш күрсәтә, нәрсә дип сезгә әйтә алам, изге ниятләр булсын, бәхетле тешләр керсен, үзегез шулай сөенечле тешләр генә күргән насыйп булсын. Хөрмәтле тыңлаучыларым, сез кызыклы тешләр күрәсезме? Тешләргә ышанасызмы? Фикерләрегезне комментарий рәвешендә калдырсагыз иде. Мин сезнең белән саубуллашам. Кабаттан сүзне Уфада яшәүче тыңлаучым Әлфинәгә бирәм. Әтинең нәнәсенең төше турында шуны әйтергә теләйм инде. Әтигә 8 яшьлек тирәсе булгандыр мөгаен. Карт нәнәй мәрткә киткән, 3 көн йоклаган. Иреннәре кап-кара булып уянды ди әти. Бу хәлне нәнәй шулай аңлатты ди. Нәнәй бер уя тавык йомыркасы тапкан булган. Монысын әлбиттә төшендә түгел, өндә. Шул йомыркаларның беренчәсен үзе пешереп ашаган, калганын хәер итеп биргән. Йомырканың гөнаһасы күп икән, барысын да хәер итеп кенә бирәс, калган үзем ашаган өчен авызымны кидерделәр дигән. Күп нәрсәләр сөйләделәр, әйтергә кушмадылар, шуны гына әйттеләр, вакыт әз калган, тәүбәгезгә килегез дигәннәр нәнәйгә.